бәдәнендәге әгъзалар ничек атала икән? Әйдәгез, моны белер өчен минем тәнем уенын уйныйбыз. Әйдәле, шакмакларны тиешле урынга урнаштырыйк. Баш кайда урнашкан? Менә монда. Дөрес, бу баш. Кабатлыйбыз. Баш. Муен кайда? Менә монда. Афәрин, бу муен. Кабатла. Муен. Кул кайда? Менә монда. Дөрес, бу кул. Кабатлыйбыз. Кул. Эш кайда? Ул кендек янында. Бик дөрес. Кабатла. Эш. Аяк кайда? Аяк иң аста. Шуннан да шулай. Бу аяк. Кабатла. Аяк. Күкрәк кайда? Ул өстәрәк урнашкан. Бик дөрес әйттең. Бу күкрәк. Кабатла. Күкрәк. Бармаклар кайда? Менә алар. Дөрес, бу бармаклар. Кабатла. Бармаклар. Тезләр кайда? Безнең аяклар бүгелгән урында. Менә алар. Нәкъ шулай. Бу тез. Кабатла. Тез. Табан кайда? Менә ул. Табан белән без басып йөрибез. Дөрес, бу табан. Кабатлыйбыз. Табан. Хәзер үкчәне күрсәт. Менә ул. Үкчә табан янында. Афәрин, бу үкчә. Кабатлыйбыз. Үкчә. Дусларым, хәзер сез әйтеп карагыз. Терсәк кайда? Дөрес, менә икән ул. Афәрин, син уенны дөрес итеп уйнадың.